Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Риева, исәнмісіз? Бүгінгі шағырылышының төп темалары. Балаларның иминлігі бірінші орында. Қалабызда балаларны тұтып тұру жайланмалары бойынша рейд ұйыштырылды. Дети старше 12 лет должны быть пристегнуты ремнями безопасности. Ручкадан алып, рюкзакларға қадар. Бүгілмәді бірінші классқа барушыларға ярдәм итәләр. Біз мәктәпкә барырга инде әзер. Барысы да яхшы булыр дип уйлыйм. Рәхмәт әйтәсе килә. Мондый чараны оештырып, безне чакырганнары өчен хәтердә тоталар икән әле. Матур һәм уңайлы киңлекләр. Чапаев урамы 6 адресы буенча чираттагы ишек алды бәйрәме узды. Животные домашние – это сейчас неотъемлемая часть жизни, тем более жизни вот в городских дворах. И очень важно, чтобы и те, и другие учитывали комфорт друг друга. Бүгін 22 августта Россия Федерациясы дәулет флагы күні белгіләп үтілі. Ол 1994 жылны 20 августынан берлі ғамәлді. 1991 жылны 22 августында Мәскәуінің Ақ йортында бірінші тапқыр 3 түслі Россия флагы көтерілі. Һәр түсінің мәғнәсі бар. Ақ ол азатлық һәм мүстәқиллік, зәңгәр шаныш һәм рухият, қызыл бүйіклік һәм көч куәтні білдірі. Дәулет флагына ихтирамлы қараш ватаныбыз үшін һәр вақыт ғұрланып яшауны шағылдыра. Шулың айдан бүгін илебез бойынша түрлі шаралар узды. Әлмәтлілер де Россия Федерациясы дәулет флагы ғырур жилфірдәсін деген тілекте яши. Наш всенародно любимый символ нашего государства, триколор, символ, который появился много веков назад, какое-то время был немного забыт, но вновь возродился. И сегодня он действительно олицетворяет наше с вами государство, нашу с вами нацию, нашу с вами историю и, конечно же, самое светлое будущее, которое нас обязательно всех ждет. Россия Федерациясы дәулет флагы күніне бағышланған шара турында толарақ келесі шығарылышларда қарағыз. Әлмәтте наркожинәйетті шикләнілуші тұтқарлана. Россия Ішкі эшләр министрлығының Әлмәт районы бойынша бүлікшесінің наркотиклар әйләнішін контрольда тұту бүлігі қызметкерлері наркотикларның законсыз әйләнішіне қатнашы болған затларны ашықлауға юнәлдірілген оператив шаралар барышында 1992 елғы жерлік кішіні тұтқарлағандар. Шәхси текшеру үткәргәндә оперативниклар ираттан массасы 57,22 грамм болған синтетик наркотик мәддә, шулай ук электрон үлчәүләр һәм түрүү материалы тапканнар. Олга таба җинаятьченең фатирын тинтүү уздырганда күп санлы буш полимер пакетлар, магнитлар һәм 3 рулон изолента алынган. Шикләнелүчегә карата административ беркетмә төзелә. Әлмәт җәмәгать суды карары белән иратка 3 тәүлеккә кулга алу рәвешендә административ җәза билгеләнгән. Тикшерү бүлеге тикшерүчеләре тарафыннан җинаять эше кузгатылган. Булган хәлнең шартлары ачыклана. 21 августта Әлмәт районы дәүләт автоинспекциясы бүлеге тарафыннан балаларны тотып тұру жайламалары бойынша рейд ұйыштырылды. Инспекторлар балық булмаган балаларны автомобиль салонында йөрткәндә куркынычсызлык кайышлары һәм балаларны тотып тұру жайламалары кулланыламы юкмы икән ачыклау өчен транспорт чараларын туктатты. Әтиенләр балаларның иминлеге беренче урында икәнне аңлыймы? Бу хакта алдагы материалда. Шара бalik булмаган пассажирларны йөртүгә бәйле юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузуларны булдырмауга юнәлдерелгән. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, хәрәкәтләрнең иң авыры пассажир балалар белән бәйле. Агымдагы елда пассажир балалар катнашында 78 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 3 бала һәлак булган һәм 86-сы җәрәхәтләнгән. Автоинспекторлар яңадан балаларны машинада ничек йөртергә кирәклеген искә төшерделәр. Госавтоинспекция напоминает соответствие с пунктом 20. Россия Федерациясы юл хәрәкәте кагыйдәләренең 22.9 пункты нигезендә җиңел автомобильдә 12 яшькә кадәрге балаларны алгы утыргычта, 7 яшькә кадәр арткы утыргычта йөртү авырлыгына һәм буена туры килә торган балаларны тотып торучы җайламалар кулланып башкарылырга тиеш. Дәүләт автоинспекциясе 12 яшькә кадәрге балаларны арткы утыргычта йөрткәндә дә балаларны тотып тору җайламасын кулланырга киңәш итә. 12 яшьтән өлкәнрәк балалар куркынычсызлык каешын эләктерергә тиеш. Дети старше 12 лет должны быть пристегнуты ремнями безопасности.
Административ хукук бузулар турындагы закон нигезендә балаларны йөртү кагыйдәләрен бозган өчен 3000 сум күләмендә штраф каралган. Әмма балаларның тормышы һәм сәламәтлеге беренче урында булырга тиеш икәнлеген һәр чак истә тоту мөһим. Бүген балаларны тотып тору җайламалары юл транспорт һәлакәтләре нәтиҗәсендә балаларның җәрәхәтләнүен һәм үлем очракларын булдырмауның иң нәтиҗәле чарасы булып тора. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматлары буенча дөрес урнаштырылганда һәм файдаланганда әлеге җайламалар юл транспорт һәлакәте очрагында үлем куркынычын сабыйларда якынча 70%-ка һәм 1 яшьтән 4 яшькә кадәрге балаларда якынча 54-80%-ка кадәр киметә. Рейд йомгаклары буенча барлыгы 80 машина йөртүче тикшерелгән. 18-не балаларны тотып тору җайламалары буенча административ материаллар төзелгән. Әтиәннәр үз балаларының иминлегенә җитди карарга тиеш. Балалар үзләре өчен куркыныч тудырырлык урыннарда шул исәптән юллар янында да караучысыз калмауын кайгыртырга кирәк. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында игътибарлы һәм сак булырга чакыра. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәү кирәклеге турында искәртә. Ручкадан алып рюкзакларга кадәр Бөгелмәдә яңа уку елы алдыннан яшьләр сараенда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе булып узды. Чарада Бөгелмә районы башлыгы Ленар Закиров та катнашты. Айгөл Шәрәфиева җентекләбрәк сөйләр. Пеналлар, ручкалар, дәфтәрләр. Беренче сыйныф укучыларына барысы да кирәк. Канцелярия кирәк-яраклары салынган рюкзакларны 42 балага беренче тапкыр беренче сыйныфка баручыларга тапшыралар. Акциянең максаты күп балалы гаиләләргә ярдәм итү. Ата-аналар һәм балалар мондый игътибарга бик шат һәм ярдәмнәре өчен рәхмәтле. Малышевлар гаиләсе 13, 9 һәм 7 яшьлек 3 бала тәрбияли. Бер баланы мәктәпкә җыю өчен уртача 25 000 сум акча кирәк дип сөйли Любовь Малышева. Без мәктәпкә барырга инде әзер. Барысы да яхшы булыр дип уйлыйм. Рәхмәт әйтәсе килә. Мондый чараны оештырып, безне чакырганнары өчен хәтердә тоталар икән әле. Ел сайын акциядә шәһәр предприятиеләре вәкилләре, депутатлар, эшмәкәрләр һәм башка битараф булмаган бөгелмәлеләр актив катнаша. Чарада Бөгелмә муниципаль районы башлыгы Ленар Закиров исеменнән сюрприз һәр беренче сыйныф укучысына акчалата сертификатлар тапшырдылар. Ел сайын без мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясын ярдәм йөзеннән оештырабыз. Быел 113 беренче сыйныф укучысына мәктәпкә бүләк тапшырачакбыз. Шәһәр предприятиеләре, депутатлар корпусы беркем дә читтә калмаячак. Бу игелекле эш. Бөгелмәдә мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе 1 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Искәртеп үтик, Россия Федерациясы президенты Владимир Путин указы белән 2024 ел гаилә елы дип игълан ителде. Шул уңайдан Татнефть профсоюз сезгә үз әгъзаларының тарихларын, ныклы гаилә кыйммәтләренең һәм һөнәри казанышларының нефтчеләр тормышында гармонияле ярашуының ачык мисалларын җиткерә. Сүз Ләйсән Галиевага. Азнакай табигать матурлыгы һәм нефть чыгару, җирнең уңдырышлыгы һәм кешеләрнең хезмәт сөйшәнлеге кушылган урын. Сәнәгать куркынычсызлыгы, хезмәтне саклау һәм әйләнә-тирә мөхит буенча әйдәп баручы белгеч Миләүшә Зарипова быел Азнакай нефть идарәсендә 35 ел хезмәт куйган юбилей датасын билгеләп үтәчәк. Шәһәребезнең битенә төп һөнәр кешеләре бит ул нефтяниклар, менә дип әйтик. Безнең һәрвакыт Ленин урамыннан барасың икән, безнең аллеялар бар, менә бөтен җирдә чыгып китсәң шәһәрдән скважиналар, уйлыйсың инде бу нәрсә микән, шул кызыктырып, шуны беләсе килеп, шунда эшлисе килеп, мөмкиндер тугандыр минем шул теләгем. Нефть өлкәсендә һөнәр алу теләген оешмада тракторист булып эшләгән әтисеннән күреп туа. Шулай 1989 елда җитештерүне автоматлаштыру цехында ул үз урынын таба. Нефть һәм газ чыгару цехына күчкәч, аның активлыгын бетмәс-тикәнмәс дәртен сизеп, Миләүшә ханымны цехның профсоюз оешмасы рәисе итеп сайлыйлар. Максатыбыз бер, кешеләрнең иминлеген тәэмин итү дип билгели ул. Нигез йортта утлар сүнгән. Тәрәзәдә ятимлекнең шәүлә күләгәсе. Сау була шу. Күңел кышып елый нигез йортның жуан бүрәнәсе. Тәрәз төпләрендә гөлләр иде. Затып калган, каршы алган паркуз көтә иде. Тәкъдир шушы йортка ачылмаска дип йозак салган. Кагылма син, язмыш.
Япма ул капканы. Анда минем бала чагым калган. Профессиональ сыйфатлар гына түгел, якты талантлар да яшеренгән профсоюз рәисендә. Сәнгатькә булган мәхәббәте профсоюз хезмәткәрләре бәйгесенә үз рәсемнәрен куярга мөмкинлек биргән. Хәзер түземсезлек белән нәтиҗәләр генә көтәсе кала. Талантлар фестивалендә дә елдан-ел уңышлы катнашулары белән хезмәттәшләрен дә, гаиләсен дә сөендерә Миләүшә Мөнировна. Коллегаларың белән аралашасың, бүтән кешенең һөнәрен күрәсең, аларга карап, яңа дәрәҗәләргә омтыласың килә башлый. Шуңарга менә ул шундый позитив яктан тормышның бер бәйрәме бит инде ул андый чараларда катнашып йөрү. Профсоюз это сила дип әйтәбез бит инде русча әйткәндә. Ул бит безне һаман бер җомгакка ныграк җыеп, бер-беребезгә тыгызрак, ныграк итеп, безне көчлерәк итә шундый. Ул бит менә матур итеп эшләүнең, дәртле итеп эшләүнең нигезе. Профсоюз лидеры гына булып калмыйча, гаиләсендә дә җитешә Миләүшә ханым. Тормыш иптәше Илдар белән Азнакай нефть идарәсендә танышып, барлык гомер корып җибәрәләр алар. Бүген балаларын инде аякка бастырып, оныкларын үстерешәләр. Аларның йорты җылылык, кайгырту һәм яңа пешкән камыр ризыкларының исе белән тулы. Эштән кайтып, бакча эшләрен эшләргә дә җитешәләр. Бер-беребезне бик яратабыз инде. Бергә яшибез, менә 35 ел булачак киләчәктә. Шулай бер-беребезне якын итеп, балалар белән киләчәктә дә безгә бергә яшәргә язсын дип уйлыйм инде. Үз эшенә тугры калып, шул ук вакытта гаилә тормышы белән яраштыра алган хатын-кыз тарихы турында бүген профсоюз коллективная сила тапшыруында тулырак таныштырырбыз. Безнең Ишегалды республика программасы кысаларында йорт яны территорияләрен төзекләндерүдән тыш, Әлмәттә ел саен күп фатирлы йортлар Ишегалларында балалар уен комплексларын алыштыру һәм яңарту проекты гамәлгә ашырыла. Быел шәһәрнең 14 Ишегалдында заманча кече архитектура формалары урнаштырылачак. Булар урам тренажерлары, атынгыч, уен комплекслары, кымлыклар. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Аларны урнаштыру халыкның гаризалары буенча башкарыла. Бу аларның ихтыяҗларын һәм теләкләрен исәпкә алырга мөмкинлек бирә. Ишегалларын төзекләндерү уңайлы шәһәр мөхите булдыруга таба мөһим адым. Әлеге проект Татнефть хәйрия фонды көче белән тормышка ашырыла. Ул бу максатларга 10 миллион сум күләмендә грант бүлеп биргән. 5 ел эчендә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән гамәлгә ашырыла торган безнең Ишегалды программасы Әлмәт районында күп кенә Ишегалды киңлекләрен матурларга һәм уңайлырак ясарга мөмкинлек бирде. Бу вакыт эчендә шәһәрдә һәм районда 300дән артык Ишегалды яңартыла. Ремонт эшләре тәмамланган җирдә үзгәрешләрне зур бәйрәм белән билгеләп үтәләр. Андый урынның чираттагы мисалы булып Чапаев урамы 6 адресы буенча урнашкан Ишегалды тора. Икенче сулыш алган Ишегалдына багышланган бәйрәмне безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты. Чара барлык күршеләргә бергә очрашырга, аралашырга һәм тәмле ризыклардан ләззәт алырга мөмкинлек бирде. Район башлыгы Тимур Нугуманов, Татнефть компаниясе генераль директорының социаль үсеш буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Елховнефть һәм Әлмәтнефть нефтьгаз чыгару идарәләре башлыкларында халыкның шатлыгын уртаклашты. Алар яңартылган йорт яны территориясен ачу бәйрәмендә катнаштылар. Гадәт буенча аеруча актив кешеләр рәхмәт хатлары алды. В этом году мы ремонтируем 36 дворов. Быел без 36 Ишегалдына ремонт ясыйбыз һәм безнең күркәм традициябез бар. Эшләрнең тәмамлануын тантаналы бәйрәм төсендә үткәрәбез. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Халык әйтү буенча ремонтны башлау җиңел, әмма төгәлләү мөмкин түгел. Әгәр сыйфат буенча тайпылышлар булса, гарантия йөкләмәсе бар. Алар киләчәктә төзәтеләчәк. Торжественно вот таким вот всегда праздником. Ишегалдын үзгәртеп кырудан тыш, мондый проектлар күп фатирлы йортларда яшәүчеләрне гомуми мәсьәләләрне хәл итүдә берләштерә. Шулай күршелек мөнәсәбәтләрен ныгыта. Мы
развиваем культуру добрососедства, чтобы все жители между Biz яхшы күршлек мәдәниятен үстерәбез. Барлык халык үзара беренчел схемалар буенча фикер алышудан башлап, ишегалларын ачу бәйрәменә кадәр танышып, аралаша башлауларын телибез. Бу күршләрне якынайта, ниндидер коммуникацияләр, файдалы элемтәләр табарга ярдәм итә. Мисал өчен, кемгәдер тиз арада медицина ярдәме күрсәтергә кирәк булырга мөмкин. Һәм шул чак файдалы танышлык ярдәм итәчәк. Это помогает найти полезные связи. Например, там кто-то может быть медиком, кому-то нужно оказать первую помощь в ту же секунду. Бәйрәмдә шулай ук йорт хайваннарына карата җаваплы мөнәсәбәт культурасы, карау кагыйдәләре һәм аларның көндәлек тормышыбызда әһәмияте турында да сөйләштеләр. Животные домашние – это сейчас неотъемлемая часть жизни, тем более жизни вот в городских дворах. И очень важно, чтобы и те, и другие учитывали комфорт друг друга. Бәйрәм концерт номерлары, флешмоб һәм бәйгеләр белән үрелеп барды. Без озын гомер программасын үтибез. Шәһәрдә булган барлык яңалыкларга сөенәбез. Үзебез дә теләп катнашабыз. Безнең ветераннар һәр вакыт мастер-класслар үткәрәләр. Яшьләр белән теге яки бу һөнәр буенча үзләренең күнекмәләре белән уртаклашалар. Которые мастер-классы проводят с молодежью, передают молодежи навыки в том или ином ремесле. Балалар өчен махсус күңелле уен программасы бәйрәм белән ләззәтләнергә мөмкинлек бирде. Алар үзләренең иҗади идеяләрен тормышка ашыра алган уен мәйданчыгында рәхәтләнеп уйнадылар. Сабын куыклары тамашасы үзенең матурлыгы һәм тылсымы белән нәни тамашачыларны мавыктырды. Нравится? Мне просто отлично. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучалме төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсын Риева һәм монтаж операторы Динара Сытинская. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.